Dostlar, hayırlı irtediyimiz barchagızga da biz bugün turmuşqa oshirishga tilagan tilaklar, xiyollar turida ham o'kinish turida сөйләшәбез. Менә xiyol shunga oshmagan. Mana o'kinirlik bir aybir var. Нәрсә? Шул вакытта башым эшләп вакытта бәләкәй идем әле, кечкенә идем. Доллар 6 сум вакытта алып калган булсам күбәйттирә бейме? 6 сум бит ул, мин хәтерлим әле ул чорны. Саганы 24 сум вакытында алып калсаң да ничә вакыт алган булыр иде әле. 6 сум булганда тагын да кызыгы. Шундый кешеләр үкенү дигәннән берәр кая ял итәргә баралар да, мәсәлән, чит илгә бит. Һәм шунда экскурсиялар була. Һәм ул әйтә, "Әйдә, монда экскурсиягә йөргәнче иссидә диңгез ярында гына ятыйк әле. Шуннан соң отпуска үтеп тә китә, ял үтеп тә китә, кайткач берничә вакыт үткәннән соң, эх, нигә мин анда барып карамадым икән шул?" Sen балакаем. Ул аның матурлыкларын, ул музейларын мин интернеттан карый алам. Ә диңгез һәм иссе менә шундый хаватыр ул интернеттан ләкмәй, кирмәй. Җәмәгать, балачакка да кайтырга кирәк түгел, каядыр чит илгә дә барырга кирәк түгел. Һәркем үкенәдер менә бу очракта. Мәсәлән, зур матур табында утырасың, әйме? Һәм бөтен әйберне дә ашап бетереп булмый бит инде. Икенче көнне, эх, теге салатны ашап карамадым, дип үкенешкә кала. Нәрсә булды? Нигә ашау турында тагын тамак ачты? Тәмле булсын, дуслар. Бер тыңлаучыбыз әле үкенү дигәннән мондый хәбәр язган. Хәерле иртәнге шәйләр. Бергә укыган классташ кызым чыгарылыш сыйныфында кунакка чакырган иде. Мин бармадым. Бармадың, чакырган силгә. Хәзер үкенә. Менә үкенеп яшәй инде хәзер. Сонда барган булсаң бит инде.